الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ Субханаһу хәмд сәнбез булсын. Ике дөнья рәхмә булу җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләбән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыйган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Альхамдулилла, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә ислам динен бирде, Коръән китабын бирде. Һәм инде шул Коръән китабында безгә бөтен нәрсәне аңлатып бирде. Һәрбер нәрсәгә карата һәрбер үзенең вазифасы бар, үзенең бурычлары бар. Һәм иң беренчедән безнең вазифабыз Аллаһ Тәгаләгә карата Аллаһ Тәгаләне танырга, аның берлеген белергә, аның шул җибәргән, җибәргән хөкемнәрне танырга һәм шул хөкемнәргә буйсынып инде тормышыбызны алып барырга. Икенче дәрәҗәдә җәмәгать безнең тора пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм, без аны пәйгамбәр икәнлеген таныйбыз. Ул китергән сөннәтне, э, сөннәтне кабул итәбез. Шул Аллаһ Тәгалә җибәргән пәйгамбәребезнең тормыш юлын өйрәнәбез һәм шул сөннәт буенча яшәргә тырышабыз. Һәм менә шулай һәрбер нәрсәне Аллаһ Тәгалә үзенең урынына куйды. Һәм шул вазифаларның берсе җәмәгать безнең аеруча олы яшьтәге кешеләргә хөрмәт күрсәтү. Аларны ихтирам итү. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Исра сүрәсенең 23-нче, 24-нче аятләрдә: "Ва када раббука алла та'буду илля иях". Аллаһ Тәгалә ди сезгә әмер итте. Сезгә язып куйды, Аллаһ Тәгаләгә генә, аңар гына гыйбадәт кылырга. Ва бил валидайни ихсана. Һәм ди, әти-әнигезгә хөрмәт күрсәтегез. Аллаһ Тәгалә әти-әнине үзе белән бер дәрәҗәгә куйды. Башта диде, миңа гына гыйбадәт кылыгыз, аннары әти-әниегезгә хөрмәт күрсәтегез. Һәм аеруча аннары Аллаһ Тәгалә дәвам итә, имма яблуганна индакал кибара ахадухума ау килахума. Әгәр дә аларның берсе яки икесе дә синең янында син бу дөньяда булганда олы яшькә ирешсәләр, бу инде олы яшьтәге кешене аеруча әти-әнине искә ала Аллаһ Тәгалә әйтә. Башта әйтә, әти-әнигә хөрмәт күрсәт, Аннары әйтә, әгәр дә алар олы яшькә ирешсәләр, фәлә тәкул ләхума уффин. Аларга уф сүзен дә әйтмә. Вәлә тәнхәрхума. Аларга тавышыңны күтәрмә. Вә кул ләхума каулән кәрима. Һәм аларга әйткәндә кәрима, теге хөрмәт сүзен генә әйтеп тор. Юмарт сүзен генә әйтеп тор. Йомшак сүзен генә әйтеп тор, Аллаһ Тәгалә безгә шулай әмер итә. Када дип әйтә аятның башында. Сезгә ул әмер ителгән, ул сезгә язылып куйган. Вахфид лахума җанаха зулли минар рахмати. Һәм ди Аллаһ Тәгалә аны болай белән генә бетерми сүзен. 24 аятта әйтә, һәм аларга ди шул рәхмәтле канатларыңны җәеп куй. Ва кур раббирхамхума кама раббаяни сагира. Һәм ди әйтеп тор, эй Раббым, аларга рәхимле, рәхмәтле бул, алар мине тәрбияләгән, үстергән вакытта кебек, миңа рәхмәтле, рәхимле булган кебек. Аллаһ Тәгалә безгә әле әйтә, һәр вакытта алар өчен дога кылып торыгыз дип. Һәм инде менә Аллаһ Тәгалә аеруча менә бу аятта олы яшьтәге кешене искә алды. Әти-әни булсын, бүтән кеше булсын, олы яшьтәге кешегә аеруча безнең хөрмәт, аеруча дәрәҗә бар ислам динендә. Шуңа күрә без аны тормышта да күрәбез. Безнең теге аралашканда без олы яшьтәге кешегә абый дип әйтәбез. Яки апа дип әйтәбез. Исем белән генә түгел, исем белән әйтү ул инде бер төрле хөрмәтсезлек. Ә инде менә шундый аерым сүз билгеләп кую, ул аларга бер аерым бер хөрмәт күрсәтү. Һәм моның турында сәхабәләр арасында да сүзләр бар. Бер вакыт ди Әби Умама радиаллаһу анху әйтә, без ди Әнәс бин Малик янына килдек ди. Әнәс бин Малик бу инде иң олы сәхабә, иң озын гомерле сәхабә. Һәм ди без аны күрдек, аның янына килгәч, ул гаср намазын укый икән. Ә без теге белмәдек нинди намазны укый икәнлеген һәм әйттем, "Эй абый" дип әйттем. "Эй абый". Әйтмәде, "Эй Әнәс". Әйтте, "Эй абый, нинди намаз син укыдың?" ди. Бу хадис Бухарида килә. Теге менә абый дигән сүз ул элек-электән килә ул әйбер. Бездә генә түгел, безнең татар халкта гына түгел, ул инде менә шул сәхабәләр арасында булган сүзләр дә алар бер-берсенә шулай хөрмәт итеп, бер-берсенә шундый сүзләр әйтә иде. Шулай пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм мисал итеп күрсәтте. Бер вакыт ди Сахл ибн Аби Хусама риваять итә, без ди бер кеше белән минем абыем белән бергә теге каршы сүзләребез чыкты ди. Һәм ди шул мәсьәлә белән киттек пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына. Һәм шул пәйгамбәр янына баскач, берсе сөйли башлады. Хәзер бит инде булган хәлне сөйләргә кирәк пәйгамбәргә, нинди монда мәсьәлә, ничек чишергә. Һәм берсе сөйли башлады, шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу сөйли торган кешене туктаткач, туктатып әйтте: "Кәббир, кәббир". Кәббир, кәббир дигән сүз теге олы яшьтәге кеше башта сөйләсен. Менә сезнең арагызда кем олылар, олырак, ул сөйләсен ди. Һәм ди шуннан соң бу кеше әйтә, менә башта шул кем белән без каршы чыктык, шул сөйләде, аннары без сөйләдек ди. Һәм инде пәйгамбәребез менә мондый мәсьәләдә дә әйтә, башта олы яшьтәге кеше сөйләсен. Һәм сөйләгәндә дә без теге шул хөрмәт итеп, олы яшьтәге кешеләрне хөрмәт итеп, инде теге алардан сүз сөйләү рөхсәтен дә аларга тиеш. Бер вакыт Умар радиаллаһу анху аның малай Ибн Умар. Ибн Умар сөйли, бер вакыт дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи янында утырганда, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сорады, нинди бер шундый агач бер бар ди, безнең теге тирәдә үсә торган. Ул ди файдасы теге бөтен яктан файдасы бар. Ул мусульман кешесенә ошый, бөтен яктан файдасы ди аның. Нинди агач микән дип сорады сахабәләрдән. Сахабәләр төрле агачларны әйтә башлады ди. Чүлдә үсә торган агачларны төрлесен әйтә башлады ди. Шунда Ибн Умар әйтә, минем күңелемә бу теге пальма агачы шундый фикер килде ди. Шул финик агачы. Шунда утырган сахабәләр арасында беркем әйтә алмады. Беркем искә төшермәде бу пальма агачын. Һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, бу пальма агачы ди. Ибн Умарның сүзе дөрес булды. Аннары чыккач, әтисенә Умарга сөйли, әти ди, бу пәйгамбәр сорау биргәч, шул сүз, шул агач күңелгә төшкән иде ди. Һәм шунда Умар әйтте, ни өчен әйтмәдең соң? Ә бу Ибн Умар бит инде, Умарның малае, кечкенә, оялдым ди, олы яшьтәге кешеләр арасында сөйләшергә ди. Рөхсәт булмагач сөйләмәдем ди. Шундый мисаллар бар җәмәгать. Һәм инде шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безне кат-кат индәп, өндәп әйтә иде, дөреслектә ди, бәрәкәт ул олы яшьтәге кешеләр белән бергә ди. Олы яшьтәге кешеләр белән бергә бәрәкәт. Менә аларга хөрмәт күрсәтсәң, сиңа аерым Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә башлый. Мал ягыннан, вакыт ягыннан, акча ягыннан. Мәсәлән, без кайбер вакытларда шулай вакытыбызны саклап, олы яшьтәге кешегә юлны бирмәскә мөмкин, мәсәлән. Яки инде шул ук мәҗлескә утырып, тукта әле, миңа тизрәк китергә кирәк, мин утырып ашыйм әле, аннары ул пенсионерлар, алар аннары утырып ашарлар дип, шулай теге кеше эшләргә мөмкин. Ләкин җәмәгать, пәйгамбәребез әйтте, менә андый очракларда син аеруча хөрмәт күрсәтсәң, менә олырак кеше миннән олырак, мин аган урын бирем, әйе, мин ашыгам, миңа китергә кирәк, ләкин Аллаһ та бәрәкәт бирә. Аннары кеше шул Аллаһ та ризалыгы өчен бу эшне эшләсә, аның теге вакыты җайланып китә. Өлгерә бөтенсен эшләргә. Ни өчен? Чөнки Аллаһ та бәрәкәтен бирде. Бүтән бер хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, дөреслектә ди, Аллаһ Тәгаләне хөрмәтләү, Аллаһ Тәгаләне зурлау күренештән. теге ак чәчле кешене хөрмәт итү ди. Ак чәчле кешене, мусульманны хөрмәт итү. Һәм ди икенчесе Коръәнне яттан белүче кешене аңар хөрмәт күрсәтү. Ләкин бик биеккә күтәрмичә һәм бик кырыс карамыйча. Һәм өченчесе ди, шул гадел булган җитәкчене хөрмәт итү. Менә шул өч әйбер ди, ул Аллаһтан зурлауның бер күренеше ди. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә әйтте, бездән түгел ди, шул кеше кем кечкенә кешеләр теге э, кечкенә яшь кешеләргә бер хөрмәт күрсәткәнчегә кадәр һәм ди э, йомшаклык күрсәткән күрсәткәнчегә кадәр һәм ди зурларның, олы яшьтәге кешеләрнең хакларын белгәнчегә кадәр ди. Бездән түгел ди андый кеше. Әгәр дә кечкенә яшь кешеләргә, балаларга э, йомшаклык күрсәтмәсә һәм олы яшьтәге кешеләргә инде аеруча э, э, хөрмәт күрсәтмәсә. Һәм инде шулай ук җәмәгать Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи вәсәлләм шундый һәр вакытта хөрмәтләр дә күрсәтеп торды. Бер вакыт шул мәчетнең э, Мәккәнең ачылышы булгач, мусульманнар Мәккәгә кергәч, Абу Бакр бит инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи дусты, инде Мәккәне ачканда икесе дә олы яшьтәге кешеләр, ә Абу Бакрның Мәккәдә яшәүче әтисе әле исламны кабул итмәгән. Инде Абу Бакр да олы яшьтә, инде әтисе тагын да олырак. Һәм шул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Мәккәне ачкач, кешеләрне мәчеткә утырып, шул Кәгъбатлар янына утырып, кешеләрне кабул итә башлады. Сораулар, мәсьәләләр чишергә. Һәм шунда Абу Бакр әтисен Өйдән чыгарып, әкрен генә мәчеткә әтисен алып килде, ашыкмыйча. Әтисе инде олы яшьтәге кеше, бик әкрен йөри. Шулай әкрен генә әтисен пәйгамбәрбез янына китерде. Шунда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм күргәч, Абу Бакр әтисе белән килә. Таный бит инде Абу Бакрның әтисе, кечкенәдән үк бергә бит дуслар. Шунда торды да пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм һәм Абу Бакрга әйтте: "Эй Абу Бакр, ни өчен әйтмәдең? Мин үзем барыр идем" ди. Әтиң янына. Ни өчен син әтиңне шундый олы яшьтәге кешене өйдән чыгарып китердең? Миңа әйтсәң, үзем барыр идем ди аның янына. Һәм шунда Абу Бакр әйтте, юк ди, әтиемнең теге вазифасы сиңа караганда күбрәк, сине хөрмәт итәргә, ул бурычы, ул инде килергә тиеш дип, инде мин аны китердем дип. Һәм инде шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Абу Бакрның әтисенең йөрәгенә кулын куеп дога кылып җибәрде дә, һәм Абу Бакрның әтисе шунда ислам кабул итте. Ләкин пәйгамбәребезнең күренеше нәрсә ди? Син ди, миңа әйтсәң, мин үзем барыр идем әтиң янына. Шулай җәмәгать, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Э, безгә хәтта теге имамнарга да кушты олы яшьтәге кешеләрне хөрмәт итәргә. Шул ук хәдистә кайчан әйтте, әгәр дә берегез ди имам булып мәчеткә басса ди намазга, Абу Хурайра риваять итә бу хәдисне, сез ди кешеләргә җиңеләйтегез ди. Озын иттереп укымагыз намазны. Дөреслектә сезнең арагызда бер кечкенә бала булырга мөмкин. Яки сезнең арагызда бер олы яшьтәге кеше булырга мөмкин. Яки сезнең арагызда бер загыйф, бер авыру кеше булырга мөмкин. Яки сезнең арагызда бер хаҗәт булган кеше булырга мөмкин. Шуңа күрә ди, җиңеләйтегез. Һәм шуларның арасында менә олы яшьтәге кешеләрне дә искә алды. Һәм ди, әгәр дә үзегез генә укы, укысагыз намазны, бер үзегез генә калсагыз, теләсә күпме укыгыз ди. Теләсә ничә укыгыз. Күпме сузсагыз да, бер сәгатьме, ике сәгать укысагыз да, сезнең эшегез ди. Ләкин инде имам булып бассагыз, ул вакытта ди намазны җиңеләйтегез. Һәм инде җәмәгать инде менә безгә шундый бер Э, пәйгамбәребезнең әйткән сүзләре мисал булып торырга тиеш. Без инде һәр вакытта менә бу вазифаны, менә бу э, теге хукукларны саклап торырга тиеш. Олы яшьтәге кешегә аеруча һәр вакытта хөрмәт күрсәтергә тиеш. Инде менә безнең якларда, Татарстан якларында ул бераз безнең э, теге аксап тора ул як, чөнки менә Дагестан якларына барсаң, шул ук Кавказ якларына барсаң, шул ук анда Узбекистан, Таҗикстан якларына барсаң, анда инде хөрмәт теге күренеп тора, күзгә күренеп тора, ничек хөрмәт итәләр. Шул ук инде Дагестан якларына барсаң, анда бер олы яшьтәге кеше керсә, шунда ук бөтен кеше торып баса, бөтен яшь кешеләр. Һәм ул яки чыгып киткәнче, яки утырганчы басып торалар. Инде күп кенә менә кеше аны сөйли, менә шулай Дагестанга беренче тапкыр барган идем, аптырап калдым ди. Сөйләшеп утыра идек, чәй эчеп, бөтенесе сикереп торды ди. Ул башта аңламыйча калдым ди. Карасам, теге әтиләре э, шул бүлмәгә кергән икән. Э, кунаклар белән исәнләшергә инде. Һәм чыгып китте. Чыгып киткәч, яңадан утырдылар. Яки инде килеп утырды башта, аннары алар утырдылар. Менә шундый күренешләр җәмәгать, менә бу хөрмәтнең күренешләре. Һәм безгә инде менә шул якларны үзебезгә дә, балаларыбызга да өйрәтергә кирәк. Һәм инде онытмаска кирәк җәмәгать, һәрбер нәрсә теге бәйле, ничек без менә әти-әниебезгә шул олы яшьтәге кешегә карыйбыз, аннары без дә олыгаябыз. Аннары Аллаһ Тәгалә менә шул нәрсәне безгә кайтара. Әгәр дә без хөрмәт күрсәтсәк, безгә дә хөрмәт күрсәтәләр. Әгәр дә без шул якны игътибарсыз калдырсак, аннары инде без олыгайгач, безгә дә шундый бер игътибарсызлык э, булачак. Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәне үзенең урынына урнаштыра җәмәгать. Аны турында онытмыйк һәм инде менә һәрбер нәрсәне вазифасын белеп, үтәп, инде дөрес итеп алып барыйк. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим нафана ва иякум бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуа җавил карим ва самиуд дуа.